Ни өчен мондай фон сайладыгыз дисәләр, дуслар, юк, бу бит иске йорт түгел, бу туган нигез. Чөнки әлеге туган нигезнең янәшәсендә яңа үй басып тора. Менә шулай татар халкы үзенең нигезләрен, үзенең тамырларын югалтасы килми, аны саклап каласы килә. Бүген без Митрал авылында, бу Мордовияның көнбатыш ягы, Темников өлкәсе, Темников районы һәм хәзер сезгә әлеге борынгы, әлеге матур, әлеге бай авылны күрсәтербез. Саумысыз милләттәшләр. Митрал авылына килеп керүгә ниндидер иркенлек сизәсең. Монда казлар да ашыкмый гына, бер кемнән курыкмый йөзә бирәләр. Сыерлар да курортка килгән сыман үлән чүпли. Тыштагы салмаклык күңел тынычлыгына күчә диярсең. Халкы да монда тыныч кына үз эшен белеп, кешенекенә исе китмичә яши бирә. Митрал авылы иң кызыклы татар авылларының берсе әлеге якларда. Беренчедән ул зур, ул бай авыл, ул якты авыл һәм аның тарихы да кызыклы бит әле. Бу иң борынгы авылларның берсе булгач, ул үзе 16-нчы гасыр ахырларында барлыкка килә дип уйлыйлар. Инде документаль ниндидер чыганаклар 1614 елларга карый. Ягъни инде ул вакытта монда гаиләләр торган, монда иләр булган. Булай уйласак, монда һәрбер татар авылына, гомумән һәрбер авылларга, айруча татарларга тагын 100-200 ел курыкмыйча истә була. Урамда кеше фәлән күрә калсак, без шул чак алар белән аралашырга тырышабыз. Чөнки хуҗасы нинди, өе шундый бит. Янгын сүндерү машинасының капоты ачык иде. Шунда килдек. Ул машинаның бу авылда барлыкка килү тарихы да кызык икән. Мин имам булып, значит, имамлыкта, пожарникта мин монда эшлим авылда. Сез теге күңел янгыннарында сүндерәсез, монда янгыннарны. Монда янгын чыкканы. Халыкка там безгә пожарлар монда заповедник яктыр бездән. Әйе. Ничә еллар заповедник янды. 3 елны янды, 3нче елны янды, 10 елда, 10нче елда тоже пожар бар иде. Хәтта без Алласның районда 3 машина, Найс район. Район Тузор. Монда машина кирәк инде. Кирәк. Алабыз, значит, так чабар, разрешение берәсез, значит, такчасына. Пожалуйста. Халык добро берди. Бу инде администрация алган машина түгел, бу сез үзегезнең акчагызга? Үз авылыбыздан, үз авыл акчасын алды. Митрал авылы Дмитрий сүзеннән, исеменнән килеп чыккан булса да, ул үзе өчен татар авылы. Һәм татар халкына хас бүтән уңай сыйфатлар бу авылда бар. Әлеге авылда хәзерге вакытта эш булмаса да, ниндидер официаль эшләр, рәсми эшләр булмаса да, ләкин авыл барыбер ничектер яши һәм гаҗәпләнәсең, ничек ул яши. Чөнки һәрбер өйдә машиналар да бар, берничә машиналар бар, өйләре дә төзек. Кеше ничектер тырыша, ничектер үзенең тормышын ямьләргә. Инде халыкка килгәндә, без менә үзебез урам буйлап йөрибез, кем беләндер исәнләшәбез, һәрберсе диярлек шәйгә чакыра, кайлардан килдегез, ничек хәлләрегез дип сорый, һәммәсе ачык, кая барсак та теге шундый елмаеп каршы алалар. Быел Митрал авылында бәрәңге уңган ди Наил абый. Үзләренә дә сатарга да җитә. Күп җирләрдән аермалы буларак бу җәй яңгырлы булган Темников районында. Да, подвалга. Ни айрым теге яз көне, яз башына. Яз башына да айрабыз да, сенәгә. Әйбәт чыккан бу ел бездә. Нормально яхшы. Бездә яңгырлар булдымы? Яңгырлар иде, ел яхшы иде. Әйбәт булдымы? Бу якларда әз булса да, тик сакланып калган бәйетләр җырлау бар. Кызганыч, аларны башкаручылар һәм хәтерләүчеләр көннән-көн арта бармый. Сиңа не булды, кем сине суга салды. Әле сөйдеңме син кемне, вәҗдансызны сөйгәнеңме алмады. Сөйдем дусларым бер вәҗдансыз егетне, саф калбымны баглады. Сөйгәнем ташлагач, мине алдап калдыргач, үземне суга салдым.
Бу бәйеттә бәхетсез мәхәббәт хакына кызның үз-үзен үтерүе турында. Халкыбызга Бразилия сериаллары кергәнче безнең сериаллар шулайрак булган дип беләбез. Шундый бәйетләр элек җырлыйлар идеме? Җырлыйлар иде, да. Күп җырлары. Бөтенсе шундый моңсу идеме? Ну, тут, естественно, бәйет ул веселый түгел. Бәйетләр веселый булмый. Веселый хәзерге этот песни. Да. Ерлар әлеге веселый частушкалар да, и песни да веселые, а бәйетләр качанда веселый булмый. Ол грустный, наоборот. Ол из жизни взятый. Бу якларда аеруча бәйетләрне яратканнарын беләбез. Күп белгәннәрен, бәйетләр сакланганын, бәйетләр җырланганын әле күп еллар буе. Теге гадәттә бик сирәк җирләрдә бәйетләр саклана. Көп сакланмады, көп бәйеттәр иде. Да, алар бит если запись бар бездә булсайды, безләр бит не сохранили. Әтиләребез, әниләребез җырлыйлар иде. Бәйтне бит алалар иде, алы пишут, в общем, шундый акыллы халык ничек әйтергә сочиняют, бәйтне сочиняют. Апалар яшь чакларын искә ала, туй йолаларын сөйләделәр. Туйлар атналар буе үткәнен. Кул алышучы белдек, ягъни чаршау артындагы яшь килен турында катлама келәве, курман, мамыкка җыелу. Бу сүзләрне аңлау өчен генә дә яисә буяк кешесе булырга, яисә бер документаль кино кирәк. Яшь вакытымда алларыма сыйчаклар кадамадым, сыйчаклар кадап йөрергә вакытлар табалмадым. Сыйчаклар кадап йөрергә вакытлар табалмадым. Арар якын, яр ягалы сусалкын. Арар якын, яр ягалы сусалкын. Ара ерак берни тегел булса күңелләр якын. Ара ерак берни тегел булса күңелләр якын. Метрол авылы документаль яктан иң искеләрдән булган дип саналса, моннан ерак булмаган Төви авылында Мордовияның иң иске сакланып калган мәчете урнашкан. Бер үзенчәлекле авыл. Бу бер урам, үзәк урам дип атала. Һәм менә бу урамда барысы да татарлар яшәгән. Һәм аның мәхәлләсе дә шунда, мәчете дә шунда. Һәм менә бу авылга терәлеп, ул бер авыл дип санала, руслар да яши. Менә шулай алар дус тугына яшиләр. Руслар күп булмаса да, ләкин шулай да хәзерге вакытта сәяси моментлар булу сәбәплеме, әлеге авыл, Төви авылы, ул Русская Тувеева дип атала, Рус Тувея дип атала. Ягъни гәрчә татар иләре татарлар монда күбрәк булса да, менә атамасы шулайрак. Хәтта совет вакытында да манарасы җимерелми. Менә бу стегенә инде. Тимер белән эшләгән вот. Тимерләр генә яңа инде. Да, вот ул биектә вот бу ян. Бунды лет 20 назад. Мәчет эшендә бу мәчетне төзетү өчен рөхсәт алу документлары эленеп тора. 1879 елның 14 июлендә Чапаев атлы Изетулла Муратов Чапаев, ике фамилиялы. Рөхсәт ала, янган мәчет урынына. Һәм инде губернаторлар, менә губернский инспектор, архитектор һәм делопроизводитель аларга рөхсәт бирәләр. Менә аның соравы һәм инде менә 100 елдан артык әлеге бина хәзерге вакытта да аның проекты менә аңламча шундый була. Ләкин никтер менә булай килеп чыга. Бу теге бөтен мәчетләр күбрәк шундый бит инде төзелгән иде. Мордовиякларның. Мондай шпильләр белән. Монда ничектер теге, бәлки аның өсте шундый булгандыр элек. Всё, да, сохранилось. Хәзер булайрак ясаганнар. Әлбәттә, манарага менеп, авыл манзарасына карамый калмадык. Авыл моны карап тора инде,
Авыл карап тора, авыл булыша шулай. Шулай булышып Садака тора, белән, садака акча белән. белән дә уты, сывы, Җылылыгы бит юктыр, әле. йылылыгы түлибез акчасы бар. 92 елларда мен әлдә монда юк идем, мин үзем Дубенский районыннан тоже мәчетләрбез юк иде, акча юк, кышны йылы түләргә акча юк. Кешеләрдә дә шунда әлдә юк иде, ачылмаган, что мәчеткә кирәк садака бирергә, булышырга, ярдәм итәргә юк иде шунда. Мин бурьянын, кичеркәнен үзем чабайдым, как будто миңа кирәк дип, үземә генә кирәк дип. Мин табаганда эшлим, мин должен аны весь вот кешеләрне чакырасың, анда Адягс бурьян чабырга киләләр, кичеркән ни чабырга, шулай эшлидек. Хәзер аннан соңга уже никәч юктыр вот шундый акча тык акча, ярдәм тык ярдәм, ремонт тык. Сырап торырга кирәкми үзләре киләләр. Халык үзләре китерәләр. Ярый бит. Аллаһ шулай карап торгач, әле тагын торсын әле бу заккына эшләсен. Заккына яшәсен, заккына торсын. Дөрес, ара ерак булса да күңелләребез якын икән безнең. Мордовияның көнбатышында урнашкан Метрал авылы үзенең нинди кыйммәтле икәнен аңлап та җиткермәгән бер асыл таш сыман. Шал тарихлы, уңган халкы, тезек урамнары булуына карамастан да Метрал барыбер оялчан инде. Тик эштәлегең, рухи нигезең булса, реклама кирәкмидер ул. Татарлар яңа авылларга күченгәндә, яңа урын сайлаганда үзләренә уңайлы шартлар караган. Урманы да булсын, сулыгы да булсын, елгасымы, күлеме дигәндә, чөнки мондый шартлар булганда яшәргә күпкә җиңелрәк, рәхәтрәк тормышны алып баруы да. Әлбәттә, урманы да аның зур хәзинә, аның сулары да зур хәзинә, табигый хәзинәләр бар ул. Ләкин икенче яктан, әлеге авылларда, татар авылларында рухи байлыклар да җитәрлек. Ләкин рухи байлыкларның бер зур дошманы бар, дуслар. Ул да булса вакыт. Чөнки менә әлеге рухи байлыкны саклаган кешеләр кызганыч, алар китә бара, югала бара. Һәм аларда булган менә бу хәтер, монда ядым диләр, алар кызганычка каршы уала, югала. Һәм инде әлеге байлыкны саклау өчен безгә дә ашыгырга кирәк һәм бу якларга игътибарыбызны, карашларыбызны юнәлтергә кирәк. Инде дуслар, менә шундый байлыкларыбызны югалтасы килми һәм аларны яңадан яңа буында яшәтергә дигән өмет белән без әлеге Метрал авылына сау бул дип әйтәбез һәм киләсе очрашуларга кадәр дип әйтәбез, чөнки безне монда һәрвакыт көтеп торалар, безне бу җирләргә һәрвакыт чакыралар. Сау булыгыз, милләттәшләр.